Құрбанға еті келіп жетті, бәйрәм шаралары мәчетләрдә иртәнге 4-тә башлана, вәгазь тыңлап намаз укыганнан соң Құрбан шалу юласына керешәләр. Мәккәдә хаҗ тәмамлана. Якшәмбе Казанның Горький паркында Құрбан фест бәйрәме оештырылачак. Анда шикләү юк, һәр дин, милләт вәкилен гаиләләре белән көтәләр. Құрбан шалу юласы 3 көн дәвам итә. Құрбанга сарык сатам мондый белдерүләр гаит алдыннан ел сайын күбәя. Тик күп очракта сарыкларның үзебездә үстерелгәнен түгел, чит төбәкләрдән кертелгәнен алырга мәҗбүрбез. Чөнки Татарстанда сарык җитми. Дөрес, быел Диния нәзарәте мәчет тирәсендәге чалу урыннарына бары тик республика фермерлары үстергән малларны кайтарту бурычын куйган. Имамнар бездә сарык табып булмау проблемасы барлыгын дәлилли. Ихтыяҗ булып та тәкъдим юк. Нигә иң гади базар законында эшләми? Фәрүзә Мәҗитова ачыклады. Анда Құрбандыклар тотылып, ошбу урында чалу оештырылачак иншалла. Мәчет яннарында Құрбанга әзерлек тәмамланып килә, сарыкларны гына кайтарасы калган. Быел Мәрҗани мәчете өчен Құрбандыкларны чит төбәкләрдән кайтармыйча, Татарстан хуҗалыкларыннан алырга карар кылганнар. Тик бу ансат эш булмаган. Читәрлек сарык әлбәттә монда Татарстанда гына табырга бик авыр. Бу проблема 2 ел элек тә актуаль иде. Ул чакта Құрбандыкларның 90% чит төбәкләрдән кертелгән. Кайдыр 10 меңдән 15 меңгә хәтле сарык кирәк Құрбанга. Бүген көндә кызганычка каршы авыл хуҗалыкларында да бәрәнне, сарыкны асрау авыррак. Бүген хәл уңайрак ди Мансур хәзрәт. Тик сарык асраучылар артканга түгел, Құрбанга дип акча эшләү максатыннан алып сатарлар бәрабәренә. Фермерлар алып кайталар башка җирләрдән, 1 ел, ярты ел каларак җитештерәләр дә, ашаталар, чертәләр, аннан соң инде монда дитәләр. Құрбанга бара инде буна бусы. Ул сарыкларын Құрбан өчен үстерми. Арчаның Пионер авылында 2000 баш сарыгы булган фермер Айрат Сафиуллин утарындагы малларын бик сораган очракта гына Құрбанга сатып җибәрә ала. Ул Романовский тукымлы нәселле сарыклар үчетү белән шөгыльләнә. Бу тукымга Татарстанда беренче булып алынганнар. Безнең основное ярко үстереп сатырга ярко. Безгә товарный ит, бәти ите, безгә ул экономически выгодно түгел. Нишләп дигән, дисәгез, безнең хуҗалык, җир безнең көтүлек, естественный көтүлек без бигәс. Җирләрдә күп түгел. Шуңа күрә кормовой базаны без күбрәк тырышабыз ярко үстергә, үстереп сатырга. Һәр сарыкның колагында чип, һәрберсе компьютерга кертелә. Анда тулы характеристика. Тукым үзенчәлекләрен саклау, сәламәтлекне тикшереп тору өчен белгечләр кан анализын даими алып тора. Ашау, карау шартларга игътибар зур. Монда бәрәннәрне бала караган кебек карыйлар. Минләп үстерим яна Құрбанга. Но аңа бит кирәк җир дополнительный и корм. Основном жул и җир. Баты без уазиклар белән, тракторлар белән чыгарып, менә бу проблема. Булдырылганның әнә шулай шарты юк. Нәселле сарыкларын да Татарстанлылар түгел, Казакстан, Кыргызстан, Үзбәкстан, Төркмәнстан фермерлары алып китә. Бездә ихтыяҗ юк диләр. Үзебездә терлек алмашы булмый дигән сүз. Татарстаннан сораучылар бармы? Нижнекамскдан Чаллыдан алган клиентлар булды, но аларның уже объем зур түгел. Юнга да, тиригә дә сорау юк. Ите дә күп түгел, чыгымы шактый күп диләр авылларда. Халык шуңа асрамый. Корбанга сарык алма проблемасы булган секәндә, ул бигрәк тә быел бик көчле сизелә. Арпаның бәясе булган секәндә, хайван тоткан кешегә дип әйтегез. Арпаның бәясе инде былтыргы бодай бәясеннән узып бара. Шунлыктан инде кеше хайван тотудан әкренләп кенә читләшә. Россиядә дә Татарстандагы кебек үк сарыкларны азрак асрый башлаганнар. Әйтик, 1 ел эчендә республиканың 21 районында баш саны кимегән. Ә монда Татарстанның терлек кош-корт саны күрсәтелгән. Сарык белән кәҗәне бергә кушкач та дуңгызга караганда 2 тапкыр ким. Ә мөгезле эре терлектән 12 тапкыр калыша. Вазгыятны үзгәртү өчен дәүләт ярдәме артты диләр авыл хуҗалыгы министрлыгында. Бүгенге көндә гаилә фермаларында асраган сарыкларны тотучы фермерларга суммаларны күпкә арттырдык. Ул 20 миллион сумга хәтле китте. Уйлыйбыз, андый фермерлар елдан-ел безнең артып барачак дип, без аларны һәр вакытта да менә бу грантлар белән куәтләп торырбыз. Андый фермерның берсе Әлмәттән, Алексей Заикин. Яңа Никольский авылында 3000 баш сарык асрый. Яңа ферманы узган ел 7 миллион сумлык грант акчасына салдырган. Мы сейчас совместно с Министерством сельского хозяйства. Хәзер без авыл хуҗалыгы министрлыгы белән баш санын 5000гә җиткерү буенча сөйләшү алып барабыз. Аның өчен субсидия кирәк. Авыл хуҗалыгы идарәсе дә, район башлыгы да безнең бу эшне куәтли. Ферманы ул пай җирләре сатып алып, буш басуда төзи. Хәзер алар республикада иң зур хуҗалык. Мондый фермерлар аз әле бездә. Асрау аз булса да ашарга яраталар. Казан рестораннарына килүчеләр сарык итеннән пешерелгән ризыкларга өстенлек бирә. Әйтик, 5 бармак, мичтә пешерелгән бәрән ите һәм шуендагы сарык шулпасы иң популяр делегатыслар. Бу ресторанда гына да 1 айга 100 сарык түшкәсе ашалып бетә. Татарстаннан алырга тырышалар, тик җитми диләр. Сарык итен без алабыз Татарстаннан.
үзебезнең хәләл булсын өчен, и кайсы берсен Чувашидан китерәләр. Аз булган сарыкка ихтыяҗ елга бер тапкыр Корбан гаетендә генә. Юны тиресе дә кирәкми, асрасаң да сатып булмый. Федераль челтәрләргә керү мөмкин түгел диярлек. Базарда да документ корбаны итәләр ди фермерлар. Шуңа да сарык авылларда сирәк, шәһәрләрдә кирәк булып кала. Фируза Мәҗитова, Руслан Хаснетдинов, Ишат Мөхәммәтов, Ринат Сафин, Яңа Гасыр каналы.